Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара үз хезмәтен айруча яратып эшләүчеләр көне. Халык телендә андыйларны трудоголик дип йөртәләр һәм бу диагноз. Мондый кешеләр эшне бердән-бер үз мәшгульлек дип саныйлар. Психологлар бәйлелекнең әлеге төрен дәваларга кирәк дигән фикер йөртәләр. 1841 елның 5 июлендә Томас Кук беренче тапкыр оештырылган төркемнән торган туристик сәяхәткә чыгып китә. Бик тиздән мондый төр сәяхәтләр популярлык яулый. 10 ел эчендә Томас Кук һәм уллары туристик компаниясе аша 3 миллион кеше сәяхәт итә. 1881 елның 5 июлендә Эмиль Брунш Мисырның данлыклы патшалар даласында зур ачыш ясый. Луксор астында унлап саркофагларга тап була. Эмиль Брунш әлеге табылдыклар белән Каир музеен гына түгел, дөнья тарихында байыта. Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театры республикабызның иң күп гастрольләргә йөрүче театрларның берсе. Ел сайын чыгып баручы премьераларда байтак. 85 еллык тарихы булган театрның бүгенге көне турында без студиябызның кунаклары Илнур Гайниев һәм Нәфис Гайфуллин белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Исән сагына килеп җиттегезме ерак Минзәлә якларыннан? Аллага шөкер, менә республикабызның иң ерак читеннән, Минзәлә шәһәреннән беренчедән зур кайнар сәламнәр сезгә. Һәм әлбәттә инде безнең Минзәлә ягының күрке булган эре теше чәкчәкне күчтәнәштереп кабул итеп алыгыз бездән. Бик зур рәхмәт. Искиткеч матур һәм тәмле дип ышанасы килә. Бик зур рәхмәт. Авыз итеп карарбыз. Илнур әфәнде, менә театрның 85 еллык тарихы бар. Сез аңа директор булып билгеләнгәннән соң 1 ел чама вакыт узган. Менә шул вакыт эчендә нинди эшләрегез белән мактана аласыз? Мактанам дип әйтсәм, бик үк дөрес булмас инде. Шуннан да менә яңа татарда бар бит шундый сүз, яңа Себерке яңаша Себерә дигән. Шуңа күрә инде әзрәк безнең театрда ритм үзгәрде. Үзем дә яшь кеше буларак инде, яшь специалист буларак һәм инде зур рәхмәт коллективыма, коллектив электрик алып китте. Мине дә һәм инде беренче эшләрдән дип инде зур эшләрдән дип минем әйтеп үтәсем килә ул Baby Forum. Baby Forum инде Европадан килгән яңа формат. 0-дан 6 яшькә хәтле булган балалар өчен спектакльләр. Ләк-ләк дип атадыгыз буйса. Ләк-ләк. Бу инде чыннан да без инде бик куркып кына башлаган идек тәвәккәлләп бу эшне. Һәм азагы бик матур килеп чыкты. Иң ерак нокта улан уды Бурятия республикасыннан кунаклар килде. Санкт-Петербург, Мәскәү һәм Уфа һәм үзебезнең Татарстан театрлары катнашты. Менә бу иң беренче эшләрнең берсе дип саныйм. Әле киләчәктә бу форумны фестиваль рәвешенә җиткерергә ниятлисез була? Ниятләребез шундый, чөнки менә һәрбер театр республикада аның урысча әйткәндә үзенең бер фишкасы бар. Һәм инде без дә үзебезнең театрыбызга шушы фишканы беркетеп калдырасыбыз килә. Һәм инде киләчәктә фестиваль форматында зуррак иттереп уздыру безнең планыбызда зур хыял булып тора. Алла бирсә. Театрыгыз бик актив. Менә укыган идем, шушы сезнең белән әңгәмәгә әзерләнгәндә, гастрольдә йөрүчедә иң шундый актив театрларның берсе булып чыккансыз. Премьераларда ел сайын шактый гына чыга икән үзегездә. Менә күптән түгел генә театр Сабан туе узды һәм Нәфис анда батыр булган безнең. Сезнең белән көрәшерлек, сезгә менә шундый чын көндәш булырлык артистлар арасында көрәшләр, батырлар бармы? Бар. Үзебезнең театр җегете Илназ Хисмәтуллин без аның белән быел көрәштек. Бик көчле соперник дип әйтәсе килә. Тырыш җегет, көрәшче җегет. Дип әйтәм. Быел миңа язгандыр инде. Аларга шуңа. Сәхнәдә бергә уйнарга кирәгме, партнер булып, ә монда көндәш булып бергә Сабан туе мәйданында кара-каршы басырга кирәк, шулай бит. Ничек бер кешедә, артистта, менә бу спорт һәм сәхнә берләштерелеп? Дип әйтәм соң. Мин гаиләләрдәге артистлардагы бабайлар элек көрәшкән, мин үзем дә яшь вакытта мәктәп елларында көрәшеп үстем. Шундан соң ничектер ташларга туры килде. Һәм менә бу театр Сабан театрга урнашкач 2016 елда
Bildim, teatralь Сабантуй бар икәнен, шундан соң көрәшәләр икәнен белдем, машина бирәләр икәнен белдем, шундан соң азрак әзерләнә башладым театраль Сабантуйга көрәшкә. Әзерлексез булмый, димәк? Булмый, көч кирәк. Әйе, сәхнәгә теге репетициялар ясап, чыккан кебек артистка. Әлбәттә. Да, әйе. 16 елдан дисез, диме? Әйе. Ничә 4-5 ел әзерләндегез булып чыга. 3 ел. 3 ел? Әзерләнү дип әзерләндек инде, 3 ел көрәштем театраль Сабантуйда. Менә бу ел батыр булырга лаек булдым. Батырга нәрсә бирделәр бу ел? Батырга үз весында 80-дән зурак авырлыкта морозильник бирделәр, тәкә бирделәр һәм иң зурысы машина. Гаилә эчендә михәтлек табышлай бит. Әйе. Сезнең планнарыгыз бармы? Ниндидер шундый үзенчәлек кертергә җыенасызмы театраль Сабантуйга? Үзенчәлек кертергә дип Сабантуй бит элегелектән үк уеннары, гореф-гадәтләре белән бер системага салынган бер зур бәйрәм. Аңа инде әллә ни үзгәртү кертеп булмаса да, театраль Сабантуй булгач, аңа ниндидер бер шундый мизгелләр кертергә кирәктер дип саныйм. Безнең инде менә шушы хыял тормышка ашты. Бу апастан соң 2нче елга Алла бирсә Минзәлә җирлегендә булачак. Бездә беренче тапкыр, чөнки инде Минзәлә җирлегендә Татар дәүләт драма театры була торып, инде бездә уздырмый калу дөрес булмас дип уйлыйм. Безнең инде беренчедән мактанырлык урыныбыз бар, геолокация дип әйтик, табигатыбыз һәм инде бик матур урында урнашкан Сабантуй мәйданы. Һәм шушы Сабантуй мәйданына бәйләп инде әлбәттә оештыручылар белән Кәрим Тинчурин театры бит инде төп оештыручылар, алар белән берлектә үзебезнең идеялар бар, бергәләп эшләп чыгарга дигән уйларыбыз бар. Илгиз Зәйнеев менә бу театраль Сабантуйга комментарий биргәндә булай дип әйткән инде. Һәрбер Сабантуйның үзенчәлеге булган кебек, театраль Сабантуйның үзенчәлеге булса да әйбәт булыр иде ди. Мәсәлән, ниндидер сәхнә көрәштерү, тел көрәштерү, осталык көрәштерү, менә шул турда уйланмаган идегезме? Алай теге тирәнтен кирип уйланган юк, әлбәттә. Сүз менә миңа калса инде Илгиз Зәйневның сүзләреннән чыгып, сүз көрәштерү, теге сәхнәдәге осталыгыңны күрсәтер өчен фестивальләр бар. Театрлар шул фестивальләрдә үз көчен күрсәтә. Шунда аларның аермасы күренә, шунда аларның охшашлыгы күренә. Инде ниндидер бер шундый матур фишкалар кертсәк, ул әлбәттә камаша үтмәшәк. Әле уйлыйсыз, шулай бит? Әле вакыт бар. Бездә 2нче елга үткәч без бит инде ярдәмче генә булабыз. Biz kabul etüşü yok kana bulabız. Arabir tüp uyuşturuşu Тинчурин театры. Театраль Сабантуй ул бер яктан халык белән якынрак танышу булса, аралашу булса, икенче яктан халык менә театрлар белән, артистлар белән якынрак таныша һәм аларны ничектер теге үз иткән кебек була. Сез моның белән килешәсезме? Килешәм, әлбәттә. Беренчедән ул театрлар өчен дә бик файдалы вакыйга, чөнки еллар буе эшләр дә, сезон ябылу вакыты җиткәч, шушы театраль Сабантуй белән ябып куялар сезонны. Артистлар күптән инде училищеда, институтта бергә укыган, 40 ел буе сәхнәдә, 50 ел сәхнәдә эшләгән артистлар бер-берсеннән күрешә, бер-берсенә кунакка йөрешәләр. Һәм әлбәттә инде шушы кайсы җирлектә үтә, бу җирлек өчен инде бу зур вакыйга, зур бәйрәм, чөнки инде данлыклы Рәсәйнең, республиканың данлыклы шәхесләре үзләре килеп анда көч алыша, алар белән аралаша, алар белән бергәләшеп шунда ял итә. Театрыгызга әйләнеп кайтсак, сез театрда татарча сөйләшүне максат итеп куйгансыз икән. Татар телен камил белү өчен театр эчендә гел татарча гына сөйләшергә дигән шундый бер фикер йөртәсез икән. Бу дөресме? Аның бит инде менә заманасы шундый. Хәзер шушы телефонга, планшетларга күчтек. Һәм ул әлбәттә инде балаларны да кызганычка каршы татар авылларында үскән балалар да русча сөйләшә. Бу зур трагедия дип саныйбыз без, чөнки безнең төп бурычыбыз татар театры буларак, татар телен пропагандалау үзебезнең спектакльләр аркылы, үзебезнең куелган шушы әсәрләр аркылы, һәм инде ничек инде татар театрында, татар театры эчендә татарча сөйләшмичә сәхнәгә син аны алып чыга аласың. Ул бит инде эштә дә татарча сөйләшергә кирәк. Моңа инде ул хәтта кискен катгый карыйбыз дигән сүз юк. Барыбер инде моны өстенлеккә куябыз. Узган театраль сезон
сезон сезнең өчен нинди вакыйгалар белән истәлекле булды? Бу үткән сезон бит инде ул бик күп яңалыклар алып килгән сезон. Беренчелектән ул җитәкчелек алмашыну, анда әзме күпме барбыр кадрлар сәясәте дә үзгәрде, эшкә тактикада башкачарак, һәм инде гел маңырчы инде эшләмәгән, без Минзәлә театры эшләп карамаган чакырылы режиссерлар белән дә эшләдек. Шул ук Илгиз Зәйниев, Башкортстаннан Илсур Казакбаев, безнең 90-нчы еллар башында баш режиссер булып эшләгән Булат Бәдриев әсәрләрен куйдылар. Бу инде һәр бер төрле кеше белән эшләп карау, ул беренчедән бик зур тәҗрибә артистлар өчен һәм әлбәттә бик зур тәҗрибә башка коллектив хезмәткәрләре өчен. Сезнең үзегезнең баш режиссер юк бугай? Безнең режиссерыбыз бар. Режиссер. Дамир Самирханов. Чакырулар. Һәм чакырулар. Бәхеткә каршы дәүләт тарафыннан бик зур ярдәм күрсәтелә. Федераль проект нигезендә, без шул федераль проект нигезендә бүленеп бирелгән акчаларга инде бик масштаблы, зур саллы әсәрләр чыгара алабыз. Менә бу район җирлегендә урнашкан театрлар өчен бик зур ярдәм. Бу инде спектакль чыгару беренче чиратта, икенче чиратта материаль, техник базаны да яңарту, шуңа ук керә транспортны да яңарту. Без инде шушы 3-4 ел эчендә генә 2 автобус алынды, мәсәлән, калганнарын әле шутламыйча. Артистлар өчен чакырулы режиссерлар белән эшләү бу нәрсә бирә? Төрле режиссерлар белән эшләү ул ничек дип әйтим соң, белем бирә беренчедән. Һәрбер режиссер төрле була бит. Укытучы шикелле була кайберсе. Чакырулы режиссер белән аралашу тәҗрибә күп бирә. Кадрларын мәсьәләсендә дә эшләргә туры килде дип әйтәсез. Һәм шулай ук сезнең яңа проектыгыз бар. Бу инде актерлар булырга әзерләнгән студентларны үзегезгә чакырып театр белән таныштырасыз икән. Бу шул хәлек матур күренеш, аның файдасын күрдегезме әле? Файдасын күрдек дисәк, дөрес булыр, чөнки инде менә Алабугадан Алла бирсә алар диплом алдылар. 2 кыз, 1 егет студентлар бетереп 4нче курсны безгә кайтачаклар. Эшкә актерлар булып инде. Без моны нәрсәдә эшләдек? Без моны Минзәлә театрын танытырга, мактарга дип түгел. Беренче максат ул шушы Казан театр училищесында укучы студентлар, Алабугада укучы, Казан мәдәният институтында укучылар район җирлегендә урнашкан театрларның тормышын белсен өчен иштән. Беренчедән алар артистлар белән аралаша, тере аралашу, бер инде официоз юк. Шуннан соң күрсәтеп чыгабыз без сәхнәләрне, аннан соң нинди репертуарлар, кайларга гастрольләр, кайларга фестивальләр, һәм инде күрсәтеп чыктык. Цехларда да нинди эшләр бар. Декорация цехында, реквизитор цехында, бутафория цехында. Менә тулысынча һәм Минзәлә шәһәрендә тулы бер экскурсия ясап, без аларны шайтырып узаттык. Аларга да бик ошады. Бу инде безнең беренче тапкыр, беренче тәҗрибә Алабуга һәм Казан училищелары белән. Киләчәктә дәвам итәргә дип сөйләштек. Шушы проектны Алла бирсә. Илнур әфәнде, сез бит театр өлкәсендә очраклыгына кеше түгел дип әйтер идем мин. Чөнки сезнең әниегез ул халык театрын җитәкли бугай. Әйе. Үземнең туган авылымда, Минзәлә районы Тавыстыбайлар авылында халык театрын җитәкли, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мөслимә Гайниева. Белем буенча инде мин беренче белемем биюче. Сәйдәш бию театрында. Сәйдәш бию театрында биедем 6 ел. Һәм инде менә тормышлай борды да башкарак өлкәгә кереп китәргә туры килде. Һәм бердә үкенмим. Ул килгәч театр үзгәрде, яхшылыкка, булай да яхшы, тагын да үсте. Эш күп. Эшләсәң генә була, шулай бит эшләмәсәң булмый. Шулай. Тизлек артты, спектакльләр саны арта башлады. Нәрсә әйтмешли, яңадан яңа режиссерлар, көчле режиссерлар белән эшләргә туры килә. Нәрсә дип әйтәсе килә. Бу яңалыклар дип әйтимме? Директордан тора. Җитәкчедән тора. Безнең инде менә яңа уй килә икән, идея килә икән, шундый ук башта шундый ук план куелды. Кемдә яңа идея бар, җыелабыз да, шуны сөйләшәбез бергә, уртага салып. Теге ничектер җитәкче генә үзе карар кабул итеп, аның эшләргә дигән сүз түгел. Чөнки артистларда да бик шундый көчле идеялар була. Башка кеше арасында да, шул ук цехлардан да безнең башка хезмәткәрләрдән матур идеялар килеп чыга. Біз һәрвакыт утырып киңәшәшәбез. Сез бит әле худсоветларында торгызгансыз. Худсовет ул бар иде. Худсоветның составын яңарттык. Худсовет бит инде
театрның иң югары идарә итүче органы, шуңа күрә инде ансыз булмый, ул барлык театрда да булырга тиешле һәм шунда төпле карарлар кабул итәргә тиешле әйбер. Менә Нәфис әфәнде бик матур бер фикер әйтте. Чыннан да күп нәрсә җитәкчелектән тора диде. Шуңа да мин сезгә бары тик уңышлар гына телим. Барлык идеяларыгыз тормышка ашсын, фестивальләр, форумнар артып торсын. Һәм инде менә әле яңа сезон матур узып китсен, һәм инде ул сезонда булачак театраль сабантуй гөрләп уссын, театр артистларының һәм шулай ук Минзәлә яғы халкының исендә калырлык шундый бик матур чара булсын. Безнең театр өчен быел ул бик зур вакыйгалы ел дип саныйбыз, чөнки безгә быел 85 ел тула, һәм инде быелгы киләсе сезонда уздырылачак һәрбер чара ул 85 еллык юбилей кысаларында үтәчәк. Һәм инде форсаттан файдаланып, әлбәттә инде сезне дә үзебезнең юбилей чараларына чакырып калабыз. Ул инде безнең октябрь-ноябрьдә башланып китә. Сезон башлангач, ноябрьдә зурлап уздырачакбыз. Минзәлә театры инде ул гомер-гомергә данлыклы театр булган һәм әлбәттә инде без менә безне бүген караучы тамашачылар да ишетеп торсын, һәрбер планнар зур куелган, һәрбер шәһәрне, һәрбер авылны калдырмыйча йөреп чыгып, тагын бер тапкыр безне искә төшереп уздырырга дигән планнар корып торабыз. Ярый, бик матур планнар, әйтәм бит тагын бер кат, барысы да тормышка ашсыннар иде. Амин. Рәхмәт бик зур сезгә. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.